Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Сәгать кебек эшләргә тиеш яңа зур сыйдырышлы автобуслар эксплуатациягә әзерләнә. Алар белән мультидисциплинар бригада һәм тар белгечләр эшли, шулда хәрби хезмәткәрләр тернәкләнү һәм дәвалану уза. Шәһәр сәяси имтиханны бик яхшыга тапшырды. Шәһәр мэры Наил Магдыев шулда Россия Федерация президентын сайлауның ничек узганын бәяләде. Исегезгә төшерәбез, тавыш бирү өчен 3 көн 15-ннән алып 17 март көннәрендә узды. Шәһәрдә 173 сайлау участогы ачылган. Халыкның килүе 84,66%-ны тәшкил итә. Бу чаллы өчен рекордлы күрсәткеч дип билгеләп үтте шәһәр башлыгы. Ул үзе сайлауларның беренче көнендә тавыш бирдән башкаларга үрнәк күрсәтергә кирәк. Это хороший показатель. Я посмотрел среди крупных промышленных центров Российской Федерации, областных центров. За этими сухими цифрами стоят, на мой взгляд, важные для нашего города вещи. Это высокая гражданская ответственность и активность. Это истинный патриотизм и любовь к нашей родине. Чоллы мэры Наил Магдыев урыннарда иминлекне тәэмин итүчеләрнең барысына да рәхмәт белдерде. Төбәләрне кардан чистарту эше махсус контроль астында булырга тиеш. Татарстанда төбәдән кар төшкән берничә фаҗигале вакыйга булды. Бүген шәһәр мэры Наил Магдыев башкарма комитеттан катгый чаралар күрүне таләп итте. Бу хакта мэриядә аппарат киңәшмәсе вакытында билгеле булды. Нинди чаралар турында сүз бара? Толырак калдагы минутларда сөйләрбез. Аппарат киңәшмәсе вакытында шәһәр мэры Татарстанда төбәдән кар төшкән очракларында искә төшерде. Зыян күрүчеләр арасында яшьләр дә, өлкәннәр дә, балалар да бар. Нәтиҗәдә вазифаи затларга карата җинаять эшләре кузгатыла. Чаллыда мәгариф, мәдәният һәм спорт өлкәсендә 300-дән артык учреждение бар. Моннан тыш бу сәүдә предприятиеләренә дә кагыла. Шәхси бизнес бернинди дә искә төшерүләрсез карны чистартырга тиеш дип билгеләп үтте шәһәр мэры. Если сразу не можем убрать, нужно опасное место огородить. Ничего сложного нет. 10 штырей забил, красной киперной лентой, значит, оградил, поставил плакат «Осторожно, просьба не ходить». В течение суток 2 убрать нужно. Башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары Илья Зуев хәбәр иткәнчә, шәһәрдә түбәләрне кардан чистарту темасы махсус контроль астында. На особый контроль взята работа по очистке управляющими компаниями и ТСЖ от снегоскатных крыш, козырьков подъездов, подходов к подъездам. Дополнительно сегодня проведем на традиционном совещании ЖКХ этот вопрос обсудим со всеми управляющими компаниями. Моннан тыш Илья Зуев билгеләп үткәнчә, Чаллы язгы ташуга әзер, суны суырту буенча шәһәр станцияләрендә даими контрольдә тора. Көн саен Бережок бакчачылык ширкәте районындагы гидротехник корылманы да тикшерәләр. Әлегә югары Биев ягыннан да түбәнге Биев ягыннан да су дәрәҗәсенең артуы теркәлмәгән. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Сәгать кебек эшләргә тиеш яңа зур сыйдырышлы автобуслар эксплуатациягә әзерләнә. Бүген бу хакта аппарат киңәшмәсе вакытында шәһәр мэры Наил Магдыев хәбәр итте. Тиздән автобуслары маршрутларга чыгарга тиеш. Хәзер Горкоммунхоз предприятиесе балансында 91 берәмлек җәмәгать транспорты исәпләнә. Зур сыйдырышлы автобуслар 6 маршрутта йөри. 22, 26, 2, 3, 5 һәм 10. Соңгы икесе күптән түгел Шулман проспекты һәм Сөембикә аша җибәрелгән. Башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары сүзләренчә, автобуслар җәмәгать транспорты пассажирлары арасында зур ихтыяҗ белән файдалана. Мы видим, что автобусы заполняются пассажирами, их пиковое время, межпиковое время. Поэтому с учетом получения 6 автобусов в прошлой неделе дополнительно будем наращивать количество транспорта в каждом из этих маршрутов. Мэриядә аппарат киңәшмәсе вакытында Наил Магдыев оператив рәвештә яңа техниканы дәүләт автоинспекциясендә исәпкә куярга кушты. Шулай ук барлык документларны вакытында рәсмиләштерергә, зур сыйдырышлы автобусларны видеокүзәтү системасы, пассажирлар агымы счетчиклар белән җиһазландырырга һәм маршрутларны эшләтеп җибәрергә кушты. Сегодня задача все эти 36 автобусов распределить по 6 маршрутам и сделать так, чтобы эти маршруты, еще раз говорю, подчеркиваю, работали как часы.
чистота, порядок, учет маршрутной, количество пассажиров, безналичная оплата, культура обслуживания. Зур сыйдырышлы автобуслар хәрәкәт интервалын үтәү ягыннан үрнәк булырга тиеш дип билгеләп үтте мэр. Моннан тыш шәхси пассажир ташучылар да үз эшләрен дәвам итә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Шолда хәрби хезмәткәрләр тернәкләнү һәм дәвалану уза. Бу ел башыннан гына да сугыш ветераннары өчен госпиталь стационарында һәм поликлиникасында 70ләп ватанны саклаучы медицина ярдәме алды. Алар белән мультидисциплинар бригада эшли, аңа тар белгечләр дә керә. Тулырак безнең алдагы материалда. А днем как себя ощущаете? Бывают такие воспоминания какие-то, которые вас мучат? Бу күзе кушаматлы хәрби хезмәткәр ул махсус хәрби операциядә катнашучы. Хәрби 2022 елның 28 декабрендә сугышта яралана. Төнлә аларны сигнализация буенча күтәрәләр. Ватан саклаучы атыш башланганын гына хәтерли. Я начал отстреливаться и, сам того не понимая, у меня автомат упал, и я сначала ничего не понял, потом голова закружилась, я упал, и меня спас один парнишка с Тирсея, он с Игрызского района, мой земляк, получается. И вытащили меня, сам инструктор сразу мне вколол обезболивающее, перетянул жгут, наложил повязку. Пуля терсәккә тиде дип искә ала ул Шитада, аңа 6 сәгатьлек операция ясаганнар. Ә хәзер хәрби хезмәткәр һәм аның хатыны Наталья Ярчолыда реабилитациягә өметләнәләр. Я безумно за него переживаю, конечно. Хочется верить в то, что мы все-таки ее восстановим, потому что муж молодой. Все-таки хотелось бы, конечно, чтобы 2 руки у него работало. На данном этапе у нас 3-я группа инвалидности, то есть рука до конца не функционирует. 2023 елдан сугыш ветераннары өчен госпитальдә махсус операциядә катнашучы 1000-нән артык кеше тернәкләнү курслары һәм дәвалану узды. Бездә ЛФК, физиолечение, массаж алалар алында. Төрле врачлар бергәләп җыелып, комплексно иттереп аларны дәвалыйлар. Хәрби белән психологлар, логопедлар, табиб-кардиологлар, неврологлар, терапевтлар һәм башка күп кенә белгечләр кергән мультидисциплинар бригада шөгыльләнә. Хәрбиләрдән тыш аларның туганнары да реабилитация ала. 1 елдан артык вакыт эчендә 200гә якын ватанны саклаучыга медицина ярдәме күрсәтелде дип хәбәр иттеләр сугыш ветераннары өчен госпитальдә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Ураза тотучылар игътибарына иртәгә изге Рамазан айының 10-нчы көне сәхәр ашау төнге 3 сәгать 25 минутка кадәр төгәлләнергә тиеш. Авыз ачу вакыты кичке 17 сәгать 45 минутта. Белгәнебезчә, Рамазан ул Коръәни Кәрим иңдерелгән ай. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлям үзенең хадисендә Коръән укыгыз, аның һәрбер хәрефенә 10 савап биреләчәк дигән. Тыңлаучылар да зур саваплар ала. Шәһәр мәчетләрендә көндә изге китапка хатым кылалар. Коръәни тыңларга теләүчеләргә ишекләр һәрчак ачык. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән мин булыгыз. Это свершилось! Камчатские деликатесы в Челнах. Цены от производителя. Чавыча, красная икра, белорыбица. С 18 по 23 марта. ТЦ на Пушкинской, 45-й комплекс. В магазине «Центр света» огромное поступление светодиодных люстр с пультом управления по низким ценам, а также распродажа старой коллекции. Ждем вас по адресу: Московский проспект 30/11А. Торговый дом «Центр света». Богата и разнообразна природа Татарстана. Вот только чай не растет. Настоящая и живая флора Кении, Индии и Шри-Ланки дарит нам чай Флори. Матурем Флори. Прекрасная Флори.